Яшьләр менә монда пиштә балавыз кайнап утыра. Ушакта ут яна, савытта балавыз кайный. Бу безнең үрдәк ярым йолкынган, сурт юннар йолкыган, кичкенә юннары, бала юннары йолкымаган килеш. Без аны тагабыз балавызга. Батырабыз, балавыздан алдык, һәм тагабыз суык суга. Суык суда балавыз ката. Яңадан алабыз, суы агып биткәнне көтеп торабыз әзрәк кенә, һәм яңадан тагабыз балавызга. Кат-кат балавызны тыкканнан соң, аңа ябышкан балавызның канлыгы калыная. Һәм ул яңадан суык суга тагабыз. Балавыз аңа калын булып ката. Менә хәзер балавызны үрдәктән куптарып алабыз. Балавыз белән бергә үрдәкнең бөтен булган йоны балавызга ияреп чыга. Үрдәк чип-чиста булып кала. Менә үрдәк чип-чиста булды. Җәмәгать, ничек? Менә үрдәкне җылкымышы башын шул киегенә балавызга тыккан ик. Менә ничек чистарта. Менә ялт иткән үрдәк башы булды.